Халкыбыз телен, гыреф-гадәтләрен, милләтебезнең киң күңеллелеген ашыклаган һәм саклап калган миннән сиңа сәлам тапшыруы янәдән эфирда. Экраннар алдына зур Чирклей авылында туып үскән Дания Ирфан кызы Рафикованы чакырып алам. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән улы Рафик, кызлары Нурсинә, Гөлсинә, килене Алсу, кияүләре Расим, Рамил, оныклары Ләйсән, Али, Мәдинә, Динә, Ибрахим, Ислам, Мәрьям, Хамид, Абдулла тәбриклиләр. Әниебез 1956 елның 26 декабрендә гаиләдә 4нче бала булып дөньяга килә. Ул бик акыллы, тынчан бала булып үсә. 1978 елны ул әтиебез Юныс Кәшаф улына кияүгә чыга. 1 елдан соң беренче балалары уллары туа. Тагын 1 ел узгач, әниебезнең хыялы чынга ашып, кызы да дөнья күрә. 10 елдан соң, 1990 елны аларга Аллаһ Тәгалә тагын кыз бала бүләк итә. Аларга бик зур рәхмәт. 3 балаларын да тәрбияләп, ылы тормыш юлына бастырдылар. Билгеле, мәхәббәттә яшәгән әткәй-әнкәебез үзләренә тигез гомер сорадылар. Ләкин кызганыч, 3 ел элек әтиебез бу дөньяны мәңгелеккә ташлап китте. Әлеге олы югалтуны без бик авыр үткәрдек. Инде 3 ел узса да, әле һаман ышанып та җитеп булмый дигәндәй. Әниебез бик йомшак кеше. Ул оныкларын да бик нык ярата. Оныклары да аның эчке дөньясына сыкланып, бары әбекәебез генә дип янында бетәрләнеп йөриләр. Аллага шөкер, әниебезгә хаҗия дә булырга насыйп булды. Аллаһ Тәгалә хаҗын кабуллардан кылсын. Без әниебезгә саулык исәнлек, яныбызда озак яшәвен телибез. Раббым бәла кайгылар, ачы хәсрәтләр шитләтеп узсын. Газизыбыз, гомереңдә дә онытмый яшә. Без синең белән горурланып, синнән үрнәк алып, сиңа тик сыкланып яшибез. Декабрь ае җиткәнен түземсезләнеп көтәм. Чөнки ихлас күңелемнән әнине тәбрик итәм. Ана, нинди бөек исем. Ул бит безне тудырган, безгә яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Без тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни бер кайчан да кызганмый үзенең көчен. Ул көләч елмаю белән нурлы якты дөньяны. Әни безнең кояш кебек бик ярата без аны. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, мин сине кочаклап, бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны мин бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми, тора алмыйм мин бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәгез. Без бит сиңа горурланып, әнием дип дәшәбез. Кадерле Дания Ирфановна, изге теләкләрнең барысында кабул булуларын телибез. Бәхетле булыгыз, мәңге балалар хөрмәтенә күңелеп яшәгез. Бәхет сиңа, озын гомер, телим сиңа әнием. Изгелекле, бердән берем, әлдә син бар әнием. Бәхет сиңа, озын гомер, телим сиңа әнием. Изгелекле, бердән берем, әлдә син бар әнием. Күкрәк сөтең белән генә безгә көч иманында
син бар әнием. Бәхет сиңа, озын гомер, телим сиңа әнием. Изгелекле бердән берем, әлдә син бар әнием. Кеше бәхет өчен туган, син бит Ходай җимеше. Һәр вакытта да булдың түземле, авыр чакта киңәшче. Бәхет сиңа, озын гомер, телим сиңа әнием. Изгелекле бердән берем, әлдә син бар әнием. Бәхет сиңа, озын гомер, телим сиңа әнием. Изгелекле бердән берем, әлдә син бар әнием. Изгелекле бердән берем, әлдә син бар әнием.